112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы 1941 елның ноябрь айында илдең Дәүләт оборона комитеты рөхсәте белән оештырыла башлай. Милли дивизияның командиры итеп фронттан кайтарылган Миңнегали Шайморатов билдәләнә. Республиканың колхоз-совхоздары дивизия өчен 13 мең ат, меңәрләгән центнер иген, фураж бирә. 1942 елның апрелендә дивизия фронтка китә. Фашистлар Мәскәүгә якынлаша башлагас, онда инде Дәүләт оборона башлыгы Сталин ебәрде телеграмма бөтә хәрби округтарга, мөмкинселек булса, милли кавалерия дивизияләрне ла оештырырга дигән һәм шул боерыкка кагылышлы Төркмәнстанда, Үзбәкстанда, Таҗикстанда, Казакстанда һәм Төньяк Кавказ республикаларында һәм безнең Башкортстаныбызда 112-113 кавалерия дивизиялары формалашырга дигән фарман булды. 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы генерал-майор Миңнегали Шайморатов җитәкчелегендә Бөек Ватан сугышында Брянск, Воронеж, Көньяк-Көнбайыш фронтларында, Сталинградта барган алыштарда еңү яулай. Дивизияның 3860 яугиры орден медалдар белән бүләкләнә. 78 яугир Советтар Союзы герое исемен ала. Безнең Рәсәй хәрби тарихында хәрби даны бик югары. 78 Геройлар Советтар Союзы биргән һәм 5 тулы кавалер ордены биргән бердән-бер дивизия булып Миңнегали Шайморатовның дивизиясы тора. Һәм ошо бүгенге көндә барган акциялар республика кимәлендә һәм бөтен Россиядә кушылган вакытта милләттәшләребез бик вакытлы дип уйлайбыз. Чөнки ул 75 еллык юбилей гына түгел бит инде еңүне каршы алган. Ошо безнең батырларыбыз, хәрби тәкъсиләребезнең дә хөрмәтен кадер итү, мәңгеләштерү һәм киләсәк буынга yetkерү эше. 9 май көне үтәсәк атлы парадта теләге булган һәркем катнаша ала. Буның өчен бары хайлап алу турын үтер кирәк. Катнашучыларны теркәү, афишалагы махсус QR-код яисә хылтанма аша алып барыла. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешкулов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте.